Шушы ук шушыны ук васыять итә. Һәм шуны ук васыять иттек без Ибраһимга, Мусага, Гыйсага. Динне төз итеп, дөрес итеп тотыгыз һәм шул дингә кагылышны карата бер-берегездән аерылмагыз. Ягъни кешелек һәм кеше гомумән табигате буенча дингә мохтаҗ. Аллаһ Тәгалә динне кешегә табигать, табигатенә карап, аның мохтаҗ булуына. Чөнки кеше ялгышучан, ул Аллаһ Тәгаләне таный ала, үз фикер, үз фикере белән, үз акылы белән Аллаһны таный ала. Аллаһның мәхлукларын күреп, Аллаһның бар булуын исбатлый ала үзенә. Ләкин үзенең нәрсә өчен бар ителгән һәм ничек итеп яшәргә тиеш икәнлеген кеше үзе аңлый алмый. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә вахи итеп иңдерә китапларны, вахи рәвешендә пәйгамбәрләрне кешеләрдән сайлап ала, алар шушы ны кешелеккә аңлатыр өчен һәм кеше үзенең максатын аңласын өчен. Һәм Аллаһ Тәгалә җирдә төрле пәйгамбәрләрне җибәрде, һәрбер пәйгамбәр шушы вазыйфа белән килде, хаклыкны, гаделлекне җиргә сөрер өчен. Ягъни җирдә хаклык һәм гаделлек булсын өчен пәйгамбәрләр җибәрелде. Аллаһ Тәгалә әйтә, Ләкад әрсәлнә русуләнә билбәййинәти вә әнзәлнә мәгәһүмул китаб. Вә әнзәлнә мәгәһүмул китабә вәл мизанә лиякумән-нәсү бил-кыст. Тәхкыйк без җибәрдек безнең илчеләребезне ачык дәлилләр белән һәм аларга иңдердек алар белән бергә китапларны һәм мизанны, үлчәүне, гадел үлчәүне кешеләр арасында. Ягъни мизан бу шәригать дигән сүз. Кешеләр арасында алар гаделлекне урнаштырсыннар өчен, лиякумән-нәсү бил-кыст. Һәм кешеләр гадел булып яшәсеннәр өчен ди. Һәм шушы кешелекне бәхеткә ирештерә торган юл ул дин генә. Ягъни дин белән тоташкан вакытта гына кеше бәхетле була ала, башка чара юк. Һәм бөтен пәйгамбәрләрнең максаты бер. Ул Лә иләһә илляллаһ сүзе. Шушы сүзне алар кешеләргә өйрәттеләр һәм бу аларның асылы булып тора һәм бөтен самави диннәрнең асылы булып тора. Аллаһ Тәгаләдән бирелгән диннәрнең асылы Лә иләһә илляллаһта. Пәйгамбәрләр алар, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, пәйгамбәрләр алар бер атадан туган балалар кебек, төрле анадан, ләкин бер үк атадан туган балалар кебек. Аларның өммәтләре төрлечә, ә диннәре бер. Башка бер хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Минем мисалым һәм миннән алда килгән, миннән алда килгән пәйгамбәрләр мисалы бер кеше кебек. Бер кеше өй салды. Һәм ул өйне матурлады, яхшыртты. Мәгәр бер таш кына җитми шушы өйдә. Бер ташын гына куймыйча калдырды. Һәм кешеләр шушы өе тирәсендә йөриләр һәм әйтәләр, Менә бу таш кына булса, өй инде төгәл булыр иде. Кем куяр икән моны, бу ташны, дип сорау биреп йөриләр. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Менә мин шушы таш һәм мин пәйгамбәрләрнең ахыргысы. Ягъни шушы Аллаһ Тәгалә бөтен пәйгамбәрләргә биргән вазыйфаны дәвам итүче һәм җиренә җиткерүче ул пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәлләм. Ягъни һәм дин ул кеше бәхетле булсын өчен бирелде. Бөтен файдалы әйбер диннән була, һәм төзәтер өчен килде. Ягъни диннәр, шәригатьләр алар дөньяда кеше яшәсен өчен, дөнне, дөньяны төзекләндерер өчен һәм бозылган әйберләрне төзәтер өчен килде. Аллаһ Тәгалә әйтә, Салих пәйгамбәрнең сүзе белән әйтә Коръәндә, Һуә әншәәкүм минәл арди вәстәгъмәрәкүм фиһа. Салих пәйгамбәр үзенең кавеменә әйтә, Ул Аллаһ Тәгалә сезне җирдән бар итте һәм шушы җирдә сезне яшәүче итте. Шугайб пәйгамбәрнең сүзе белән ахыр әйтә, Вә лә туфсиду фил арди бәгъдә ислахиһа. Салих Шугайб пәйгамбәр үзенең кавеменә әйтте, Җирне ул төзек булганнан соң аны бозмагыз, дип әйтә. Ягъни шушы җир ул безгә яшәр өчен бар ителгән, бөтен кешелеккә. Ләкин урын һәм вакыт табигатенә карап, Аллаһ Тәгалә шәригатьләрне төрлечә бирде. Ә шәригатьләр төрлечә булса да, җәмгыятьләрдә, җәмгыятьләрдәге кыйммәтләр алар бер. Шуларның Берсе, ул кеше җанын саклау, ягъни кеше җанын кадерен кадерләү. Менә шушы айда бит инде шушы терроризмга каршы айлык дип атала. Бөтен җирдә шушы терроризмга каршы чыгышлар ясала. Ул, әлбәттә, безгә бер кисәтү булып тора, искә төшерү булып тора. Һәм без аны, шәригатьне өйрәнгәндә, барыбыз да күрәбез һәм беләбез, гаепсез кешенең җанын алу, ул зур гөнаһларның иң зурларыннан. Гаеплеме, гаепсезме икәнен ансы шәригать тикшерә. Ягъни шәригать кушмаган вакытта кеше җанын алу бу бөтен кешелекне үтергән кебек гөнаһлы була, гөнаһ сала, санала. Аллаһ Тәгалә әйтә, Мин әҗли зәлика кәтәбнә галә бәни Исраилә әннәһү мән катәлә нәфсән бигайри нәфсин бигайри нәфсин әү фәсадин фил арди фәкәәннәмә катәлән-нәсә җәми'а вә мән әхйәһә фәкәәннәмә әхйән-нәсә җәми'а. Шуның өчен без Бәнү Исраил кавына кавеменә билгеләдек, фарыз кылдык яисә өйрәттек. Кем бозыклык кылып җирдә, яисә хаксыз рәвештә, кыйсас рәвешендә түгел, хаксыз рәвештә кешене үтерсә, ул, ул бөтен кешеләрне үтергән кебек булыр. Ә кем терелтсә, ягъни кешегә яшәргә ярдәм итсә, Ул бөтен кешене яшәткән кебек була, ди. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм билгеле булганча, нидә Мәккәдә авыр хәлдә иде. Һәм мәккәлеләр ның күпчелеге аңа иярмәде. Аллаһ Тәгалә әмер итте аңа дәгъват кылырга, һәм ул Таиф шәһәренә юнәлә. Таиф шәһәренә үзенең дусты һәм элеккеге үги малае үзенә малай итеп алган, алган гадәтләре була торган булган гарәпләрдә. Яңадан инде Аллаһ Тәгалә ул гадәтне тыйды, усыновление дигән нәрсәне. Һәм шушы Зәйд дигән дусты белән баралар Таифка. Таифта аларны кабул итмиләр, таш атып кайтаралар. кешеләрнең нәселләреннән Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыла торган, бер Аллаһны таный торган, бер Аллаһка гына гыйбадәт кылына торган нәселләр чыгуын телим, өмет итәм, дип әйтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм булдыра алган вакытта да кешеләргә зыян китерүдән һәм кешеләрне үтерүдән тыелган. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең өйрәтүләрендә, яисә диннең өйрәтүләрендә андый нәрсә була алмый. Һәм кемдер ислам сүз ислам тарафыннан шулай итеп сөйли икән, анда кешеләрне үтерергә кирәк, мөселман булмаганнарны үтерергә кирәк, дип, ул ялгышучы була, чөнки сугышның да бар үзенең урыннары, вакытлары, һәм ул шәригатьне белмәгән һәм динне белмәгән, белмәү аркасында шушындый сүзләрне сөйли. Һәм киресенчә, динебез ислам һәм алдагы килгән хәзерге хәзер инде христианство һәм иудаизм, яһүди һәм христиан дине дип аталган диннәр, асылда бит инде алар алар Аллаһ Тәгалә тарафыннан Муса пәйгамбәр һәм Гыйса пәйгамбәр алар икесе дә Аллаһның яраткан кешеләре иде. Алар шәригатьләрендә дә, безнең шәригатьтә дә гаделлек, кичерү дигән сыйфатлар, вәгъдәне үтәү, әманәтне үтәү, сүздә һәм эштә тугрылык дигән, ата-анага игелек кылу, ятим малына кагылмау, күрше хакы, яхшы сүз кебек шушындый кыйммәтләр куелган һәм аларга үзеңне өйрәтү, кешеләрне өйрәтү яхшы эш булып санала. Аллаһ Тәгалә әйтә, Кул тәгаләү әтлү мә хәррәмә раббукум аләйкум әллә түшрику бихи шәйәү вә билвалидәйни ихсана вә лә тәктулү әүләдәкүм мин имлак нахну нарзукукум вә ияһум вә лә тәкрабул фәвахиша мә заһара минһа вә мә батан вә лә тәктулү вә лә тәктулүн нәфсәлләти хәррәмәллаһу илля билхакк ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әй Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм, әйт аларга, килегез, мин сезгә Раббыгыз харам кылган, Раббыгыз шәригатьтә билгеләгән әйберләрне сөйлим. Аллаһка тиңдәшлек кылмагыз һәм ата-анага изгелек кылыгыз. Һәм ачлык, ачлыктан үләбез дип, балаларыгызны үтермәгез. Без сезне дә, аларны да ризыкландырабыз. Һәм фава, фавахиш, бозык эшләрне, бозык эшләргә, ягъни зинага якын килмәгез. Аның ачык булганына да, яшерен булганына да. Һәм Аллаһ Тәгалә харам иткән, хаксыз юл белән кешеләрне үтермәгез. Бу сезгә, боларны сезгә Аллаһ Тәгалә васыять итә, фарыз кыла, ягъни бу фарыз булган гамәлләр, шаять сез акыл белән эш итәрсез, моны аңларсыз һәм Аллаһка буйсынырсыз. Һәм мал, ятим малына якын килмәгез, иллә мәгәр яхшылык теләү белән генә. Хәтта аның яше балигълыкка җиткәнчегә кадәр, аны, аның малын саклап торыгыз. Һәм үлчәүдә гадел булыгыз, Аллаһ Тәгалә кешегә ул булдыра алмаслык эшне йөкләми. Һәм әгәр сүз сөйләсәгез, гадел булыгыз, хәтта ул сезнең туганыгыз булса да, каршы сөйләсе булса да, дөресен сөйләгез. Һәм Аллаһның вәгъдәсен үтәгез, ягъни Аллаһ Тәгалә каршында бирелгән вәгъдәне үтәгез. Боларны Аллаһ Тәгалә сезгә васыять итә, фарыз кыла, шаять. бизәрсез. Боларны Аллаһ Тәгалә сезгә васыять итә, шаять сез Аллаһка буйсынырсыз һәм тәкъвалы булырсыз. Ибн Габбас радиаллаһу анһу бу аятьнең тәфсирендә әйтә, бу аятьләр мөхкәмәт, ягъни үзгәрми торган һәм билгеле булган аятьләр арасына керә. Аларны бер китаптан да, ягъни алдагы китаплардан да бернәрсә сүтмәде. Ягъни ул шушы васыятьләр алар алдагы китапларда да булды, хәзерге Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәлләмгә иңдерелгән Коръән китабында да бар. Һәм алар да адәм баласының бөтенесенә дә харам булган әйберләр, ягъни шушы васыятьләрне үтәмәү бөтен адәм балаларына харам булды. Һәм бу китапның асылы, ягъни китап асылы булып саналган аятьләрнең берсе. Кем алар белән эшләсә, шушыга туры килсә, ул җәннәткә керер, ә кем аларны калдырса, утка керер, диде. Шуңа күрә без башка шәригатьләрне күрсәк тә, шушы васыятьләрне күрә алабыз. Боларны, ягъни аларда гы хәзерге христиан, яһүди дине асылдан үзгәргән булса да, аның кайбер мәсьәләләре калган, өйрәтүләре калган һәм без аларны чагыштырып күрә алабыз. Һәм шушы васыятьләрне үтәмәгән кеше дингә каршы гына түгел, ә кешелеккә, фитри табигатькә каршы эшли торган була. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Инна мимма әдракән-насу мин кәләмин-нубувватил-ула, иза ләм тәстәхи фасна ма ши'тә. Дөреслектә, Пәйгамбәребез хезмәте, дөреслектә, элеккеге пәйгамбәрләрнең өйрәтүләреннән килгән сүз, әгәр син оялмасаң, теләсә нәрсә эшлә. Ягъни, оялып, син Аллаһның газабыннан курыкмыйсың икән, теләсә нәрсә эшлә, син аның өчен җавап бирерсең, котылам дип уйлама һәм Курыкмыйча масаеп йөрүең синең бу бернинди дә күрсәткеч түгел икәнлегенә дәлил булып тора бу хәдис. Һәм динне дөрес аңлау ул безнең вазифабыз. Ягъни дин нәрсә өчен бар ителгән? Һәм менә шушы аятьләргә карап без күрәбез, дингә кеше мохтаҗ. Кеше динсез яши алмый. Ул динсез яшәгәндә Тайпыла. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә дөрес яшәү рәвешен кеше тотсын өчен дин бирде аңа. Һәм дин ул намаз укуда, ураза тотуда, гыйбадәт кылуда гына түгел. Дин ул һәрбер адымыбыз шәригать рәвешенә туры икән, туры килә икән, Ул барысы да дин күрсәткече булып тора, шәригатькә туры килми икән, ул дин, динсезлек күрсәткече булып тора. Без намазлыкта гына динле булырга тиеш түгел. Намазлыктан чыккач та без диннән, динле булырга тиеш. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Ның ның хәдисе китерелә. Кәгъб ибн Уҗра дигән сәхабә сөйли. Пәйгамбәребез саллаллаһу вакытында бер вакыт без утырганда аның янында бер кеше үтеп китә. Сәхабәләр аның куәтлеген һәм активлыгын сизделәр. Аның көчле, көчле табигатьле, көчле, көчле тәнле, шундый актив кеше икәнен күрделәр. Һәм әйттеләр, Әй Расулуллаһ, менә бу кеше Аллаһ юлында сугышкан булса, ничек яхшы булыр иде, менә күпме файда китерер иде, дип әйтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Әгәр ул үзенең балаларын ашатыр өчен чыккан икән, ул Аллаһ юлында.